Татарстан китап нәшрияты мәгълүмати плакатлар ясау өчен төгәлләде. Әлеге проект Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Татарстан китап нәшриятының белгечләре республиканың муниципаль берәмлекләрендәге мәктәп учреждениеларында урнаштыру өчен 980 дәнә гомуми тираж белән күренекле чуаш, марый, удмурт, мордва язучылары һәм шагыйрьләре сурәтләнгән мәгълүмати плакатлар ясау өчен төгәлләделәр. Аларны биредә тәкъдим итү презентациясе үтте. Нәшрият китап бастыру белән генә шөгыльләнмәгән. Шул ук вакытта шушындый плакатлар совет чорында да хәтта менә колхозчыларга, нефтьчеләргә багышланып, аларның тормышын тасвирлый торган. Шулай ук безнең күренекле әдипләребез дә плакатларда басылып таратылган. Әлеге проект президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Республика мәктәпләрендә барлыгы 98 кабинет комплектлау күздә тотыла. Бер комплект 10 тематик плакаттан тора. Шунсы да игътибарга лаек. Быелгы ел эчендә генә дә 21 мең дәнәдән артык күренекле татар эшлеклеләре сурәтләнгән мәгълүмати плакатлар барлык муниципаль берәмлекләрендәге мәктәп учреждениеларына тапшырылды. Барлыгы республиканың 1401 мәктәбенә 15 тематик плакат бирелде. Безнең бит инде татарда күренекле әдипләребез шактый. Алар теге бер комплектка 15 әдип кенә кергән булса, ул бит шуның белән генә шикләнми, киләчәктә дә безнең хәтта химия кабинетында безнең күренекле химикларыбыз, физика кабинетында физиклар, математика кабинетында, татар әдәбияты кабинетында безнең мактанырлык һәм өйрәнерлек кешеләребез җитәрлек, менә шул плакатлар эшен киләчәктә дә дәвам итәрбез дигән өметтә торабыз. Чулпан Амирей, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.